Bugün zamanda bizden ormanlarda yaşayan sihirler. Hem olşunda бар тілектерді тұрмышқа ашырысы хаждына яшерген. Тик ниндейдер билдәле орында һәм билдәле вакытта гына табырга була. Oha, ысынмы? Ey, boşta höyleme. Әйдәгә дөрфеннән килгән Артурды тыңлайык. Һәм тавтырмыш хәлендә төсе, тәме, төсе булмаган шыйыкса. Әй, туктале, без монда йокларга килмәнек тә инде. Сихерсе турында кызыграк ине шул. Артур, Нимә? иртәгә барабызмы? Кайда? Кайда? Файзның артыннан, мин бит һиңа алдаксы түгел. Улым, кайттың менә? Калай озак йөрүнең? Төн бит инде. Ey, шунда Русланның кай легендаларын тыңлап ултырдык. Теге минең каз бәпкәләрен типкесләп йөргән Руслан менә. Әйттем мин һиңа уның менән уйнама дип әйтеп. Ул бит малай хыялый, китаплар дөньяһында йөри. Дуслары ла юк шикелле аның. Булай һез аның менән охшашлыгыгыз бар. Миңа дуслар кирәкмәй. Уку һәм киләсәккә пландар әлегә иң мөһиме. Ey Xudoyim, o'sha notebooklarına tikeli balalar da hepten hüleşiyordu, unutub bittiler. Bara nime bular eken, uydan da sıkmay otururuz indi. 15 minuttan hundir, yuklarga vakit. Яра, өләсәй. Артур, гафу ит. Булманы инде. Руслан, көт. Артур, кайда йөрнең һин? Ey, шул Русланны хазина эзләгәйнек. Таба алманык. Ey, шул Русланды аздырып йөри һине. Bismillah.
Артур, улым, әйдә, сәй гәле. Бисмиллахиррахманиррахим. Менә, тәмле булган сәйең. Безгә билдәле булмаган технология, магия һәм күренә ул. Элек 2 сәгать поездары булган. Димәк, вакытлы үзгәргән. Ләсә рәхмәт тәмле булды. Рәхмәт. Ого. Син был картаны кайдан алдың? Картайымдан калды. Юк, бит бер нәмә әле. Хазина кәрәкмәйдә. Сөнки мин теләгәнемне таптым. Дос.